Татарстанда игълан ителгән туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында буа телевидениесе ял үзәге белән берлектә «Без бергә, без бердәм» проектын башлап җибәрде. Максаты районда яшәүче төрле милләт вәкилләренең телләрен, гырыф-гадәтләрен югалтмавын күрсәтү. Бүген Буйырган һәм Иске Мәртле авылларында яшәүче чуаш халкының борынгылардан калган мирасны ничек саклауы белән таныштырабыз. Сабый таза, сау-сәламәт булып үссен, аңа бер нинди дә явызлыклар тимәсен өчен кулга тимер эш кораллары алып, бишек тирәли 3 тапкыр әнә шулай әйләнергә кирәк. Чуаш халкының исем кушу йоласында бу төп күренешләрнең берсе. Зло отгоняя, страх. Бу начарлыкны куу өчен эшләнә. Бала озын гомерле булсын өчен аны кыршау өченнән чыгаралар. Күз тиюдән саклау өчен маңгаена кырым белән тамга салалар. Татлы телле булсын өчен иреннәренә бал һәм май сөртәләр. Бәйрәм уңаеннан йорт ияләре дә игътибарсыз калмый. Аларга өстәлдә булган ризыклардан өлеш чыгарабыз. Әсый нигъмәтләр бу көннән мулдан әзерләнә. Өстәлгә икмәк, сыра һәм башкасы куела. Табын күрке шыгыт дип аталган махсус ризык. Исем кушу йоласы аннан башка үткәрелми. Это блюдо готовится из топленого масла. Бу ризык киптерелгән иремчектән ясала. Аны юкәдән эшләнгән махсус савытта берничә тапкыр җылы мичкә куеп алалар. Суы аска агып чыксын өчен агач такта куялар. Киптерелгән иремчекне эретәләр һәм тагын мичтә тоталар. Аны бәйрәм уңаеннан мулдан әзерлиләр. Исем кушу бәйрәменә бөтен туганнар җыела. Бүләкләр бирү, изге теләкләр теләү тагын бер күркәм гадәт. Монысы исә чын чуаш сырасын әзерләү күренеше. Карап торышка җиңел генә тоелса да, аны әзерләүгә шактый вакыт китә. Уңган хуҗабикәләр сыраны борынгыдан килгән ысул белән әзерли. Для того, чтобы варить домашнее пиво деревенское, Өй шартларында сыра мичтә әзерләнгән. Моның өчен балчыктан ясалган чүлмәк, арыш ипие, салам һәм шыттырылган ашлык кирәк. Эшемлек элек-электән чәчү эшләре урып җыю вакытында бәйрәмнәрдә аерылгысыз атрибут булып тора. Сыра үзенчәлекле сыйфатларга ия, көч бирә дип саный чуаш халкы. Әле бу әби-бабалар мирасын кадерләп саклаучы милләтнең берничә йоласы гына. Алсу Сәмигуллина, Айрат Насруллов, Татарстан яңалыклары.